22-26 ноябрь көннәрендә Казанда Глаголица 8-нче бәйсез әдәби премиясе финалистлары җыелды. Глаголица яшьләр өчен халыкара проектны Бәхетле тарихлар хәйрия фонды оештыра. 5 көнгә Казан илнең әдәби башкаласына әверелде дияргә була. Быел конкурска дөньяның 19 иленнән 1400-гә якын эш килгән. Конкурсантларның күбесе Россиянең төрле шәһәрләреннән. Катнашучылар саны буенча Мәскәү алда бара, 2нче урында Казан, 3нчедә Санкт-Петербург. Барлыгы 120 автор. Однажды учителя скинули мне, точнее отправили ссылку на этот конкурс. Укытучылар миңа бу 8нче бәйсез әдәби премиягә сылтама җибәрделәр. Һәм мин анда катнашырга булдым. Сайлап алу турын уздым. Казанга туристлар хикәясе белән килдем. Казан бик матур шәһәр. Миңа барысы да ошады. Шигырь язган чакта октан кара калган кебек, җирдә изебез кала. Кемнәр генә күрер ул эзләрне? Күрерләрме? Безгә билгесез. Күз күрердәй эзләр түгел ул. Без салган юл сихри, серле эс. Глаголица әдәби премиясында минем инде 2нче тапкыр катнашуым. Бу ел минем җибәргән әсәрем татар теле иленә сәяхәт дип атала. Бирдә инде мин үземнең татар теленә булган мәхәббәтемне бирергә тырыштым. Һәр номинациядә иң яхшы 3 эш сайлап алына. Приз фондына Глаголица альманахы, Татарстан, Россия, хәтта чит ил язучылары белән мастер-класслар, экскурсиялар һәм бай мәдәни программа керә. Бу премия бик үзенчәлекле. Беренчедән бәйсез, икенчедән 2 телдә, менә Татарстандагы 2 дәүләт телендә алып барыла номинациялар. Өченчедән ул менә яшүсмерләрне күз уңында тота. 10 яшьтән 13 яшькә кадәр бер номинация һәм 14 яшьтән 17 яшькә кадәр. Бигрәк тә менә яшүсмерләр әдәбияты бүген бик кызык сындыра безне. Чөнки әдәбиятка кемнәр килә һәм әдәби иҗат белән кемнәр шөгыльләнә. Соңгы берничә елда җиңгән татар балалары бу премиядә инде татар әдәбиятына, улы әдәбият мәйданына килеп керделәр. Глаголица премиясе җиңүчеләре планшетлар һәм бәллүр бүләкләр алачак. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.